Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хайырлы сағаттар. Хуңғы вақыт мин вағада еткейнім. Біздің кеші үлгенден хуңды, яки біз бұл дүнияны кеткенден хуңды мәрхумдарға неме ярдам ите екенін асықлап өтірге. Біз аңларға тейіш біз. Бізге ғумыр шуның үсінде бірләйінді. Біз ошу ғумыры бізді максимал рәвішті, файдалы, һәм дә нәтижәлі, һәм дә сифатлы етіп яшап өтір өсін. Ошу ғумыры біз ісінде біз күбірек изге іштер қалырға үлгөріге тейіш біз. Үлгенден хуң, ол біздің ғамелдері біз туқталып қала. Һәм дә үлгенден хуң, бұл дүниянан кеткенден хуң кішіге ярдам итуі бик тә қиын. Әммә бары бір біздің Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйткәненсә, кіші бұл дүнияны қалдырған сақталы, ниндейдір бір әйбірдер уға ярдам ете. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бір хадисінде әйтілі: «Иза мата ибну Адам, инқата анху амалаху илля мин саласин». Әгәр дә әдәм балаһы мәрхум була икән, үлә икән, оның бүтін әйбірдері туқтап қала. Тик ошы өс әйбір генә артабанда давам итәсәк. Артабанда ошы өс әйбір уға файда һәм дә ярдам келтірәсәк, хатта кеше теге дөньяла болған сақталы. Беренсеһе садақатин жариятин. Ул садақатул жария. Ул нимәне аңлата? Садақа жария ул туктамаган садақа. Әгәр дә без берәй әйберде калдырабыз икән һәм дә уның менән артабанда кешеләр куллана икән, демәк был сакта был садақа безгә ярдам килтерә, үлгән кешегә лә ярдам килтерә. Мәсәлән, кеше үз гомерендә мәктәп эшләп калдырды икән, ният менән кешеләр будан ярдам алган, гыйлем алгандар дип. Был мәктәп нисә ел тора, шул торгансы кешегә ярдам килтерә. Тереме ул яки вафатмы ул? Яки кеше эшләп калдыра үз гомерендә мәсет. Мәсет турында бигрәк күп хадисләр. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә өчен кемдер мәсет был дөньяла төҙө икән, Аллаһ Тәгалә уга әхирәттә, яннәттә һарайҙар, матур һарайҙар төҙөйәсәк ди. Һәм дә әйтелә инде, кеше әгәр дә мәсет төҙөп калдырһа, ул мәсеткә кеше күпме генә дин өйрәнһә, изге эштәр кылырга өйрәнһә, күпме ғибадәт кылһа, ул төҙөүсегә барыһы ла иҫәпләнә, яҡшы изге эштәр һымаҡ дип. Икенсе кешегә нимә ярдәм итә? Уныһы ғилмун янтафәғу биһи. Ул ғилем. Уның менән кешеләр файда алһа ди. Мәсәлән, без кемдер яхшы эшкә, яхшы гыйлемгә, дини гыйлемгә күбеһенсә Аллаһ Тәгаләне таныу диненә өндәһәк, һәм без үзебез был дөньянан китеп барһак та, әгәр дә безнең гыйлем менән, безнең өйрәткән дәрестәр менән кешеләр артабанда үзләренең гомерләрен дәвам итәләр икән, тимәк, был безгә лә үлгән кешегә һымак, яки икенсе үлгән кешенең гыйлемен кулланалар икән, ул ярдам килтерә ала. Мәсәлән, һезнең игътибарыгызга ошо китапты килтерә алам. Был мына минең өчен безнең якташыбыз Мугаллим Сани, икенсе Мугаллим дигән китап барлыкка килтергән. Буны Әхмәт Хади Максуди бастырып сыгара, һәм мин был китаптан да Коран уку буенча популяр китап күргәнем юк буга тиклем. Бана был безгә асык мисал. Кешеләр күпме генә ошо китап буенча, ошо методика буенча Коран укырга өйрәнмәгән, был Әхмәт Хади Максудига был әҗер савап булып языласак. Чөнки уның ул методика барлыкка килтергән һәм уның өйрәтүе буенча кешеләр Коран укырга өйрәнә һәм гыйбадәт кылалар һәм бары изге эштәр ошо галимга исәпләнеп китеп тик ултыра. Шуның өчен үзебездән хуңда ошондай яхшы китаптар калдырга кирәк, яки яхшы гыйлем өйрәтергә, яки яхшы биналар уның менән кешеләр улардан кешеләр мәнфәгать алган. Был да кешеләргә һәм дә мәрхумга ярдам китерәсәк. Һәм өченче бик кызык момент ул валадин салихин ядъу лаху. Мәрхумга уның изге балалары файда килтерәсәк ди. Нык күп иткәнсе. Чөнки балалар ул безнең яшәешебезнең, безнең тормышыбызның нәтиҗәләре. Безнең балалар. Һәм дә балалар ата-әсәһе был дөньядан китеп баргандан һуң да ата-әсәһе өчен дуга кылалар.
төрле мәҗлесләр үткәреп торалар ата-әсәһе хәтереннән. Улар өсөн садака сыгаралар икән. Атаһы, әсәһе өсөн дуга кылалар: Алла Тәгалә, минең атайымды, әсәйемде гафу ит, я Алла Тәгалә. Уларның гунахтарын юй һәм дә җәннәт әһелләреннән эшләтиһә, Алла Тәгалә был кешеләрнең дугаһын кабул итәсәк һәм дә мәрхүмә ата-әсәһен был кешенең гафу итәсәк. Шуның өсөн без үзебезнең балаларыбызга яхшы, матур, күркәм әдәп һәм әхлак өйрәтергә тиешбез. Чөнки без киткәндән һуң да безнең балаларыбыз безнең өчен дуга кылһа, безгә күп ярдәм килтерә алалар. Һәм дә барыгызга ла мөрәҗәгать, әгәр дә безнең нәселебездә ата-әсәйләребез бар икән, яки олатай өләсәйләребез мәрхүмәләр икән, без бүгенге көндә уларны үзебезнең дугаларыбыздан өзмәйек. Улар өчен төрле мәҗлесләр үткәрәйек, уларның исеменнән садакалар сыгарып торайык. Уларның әгәр дә түләнелмәгән бурыстары калһа, без уларның бурыстарын ябайык, чөнки бурыстарны Алла Тәгалә беркемгә лә гафу итмәй. Әгәр дә безнең якындарыбызның бурыстары бар икән, уларны түләп бетеп куяйык. Кемгә улар бурыслы? Шул кешеләргә. Һәм дә ата-әсәләр өчен кай вакыт хаҗлары кылынмаган икән, хаҗларын да кылып бетеп куяр кирәк. Уразалары тотылмаган икән, уразаларын да тотып бетеп куяр кирәк. Шуның өчен, кардәшләрем, ошу әйберләр мәрхүмгә ярдәм килтерәләр. Хатта улар был дөньяла булмаһалар. Һәм дә безнең үзебезнең кулыбызда, үзебезнең якындарыбызга был дөньяла улар безнең белән булмаһалар, ошондый әйтелгән, исәпләнгән эшләр менән уларга ярдәм итәргә. Барыгызга сәламәтлек теләйм. Саламу алейкум ва рахматуллаһи тәгалә ва баракатуһ.